Вәлиева, апам Рәүзиягә, тылымыңнарың. Хәтеремдә, мин төшемдә сине югалттым дип, куркып уяндым. Күзем ачсам, тып-тын якты иртә. Син янымда, шундый куандым. Баскансың да көзге каршысына, озын тылымнарың сүткәнсең. Тезләреңә төшкән дулкыннардан нәкъ су кызы булып киткәнсең. Ә күзләрең шундый уйчан, әллә ничек моңсу карыйсың. Назлап сөйгән төсле чәчләреңне тарыйсың да һаман тарыйсың. Мин сыкланып сиңа карап ятам. Куанычым сыймый эчемә. Шул чак кинәт кулларыңда качы күреп сикереп торам. Әйе, исемдә. Илгә килгән бәла минем өчен синең чәчләреңнән башланды. Күз алдымда кулы көлтә кебек. Тылымнарың кисеп ташладың. Апа, мин фронтка сеңелем. Әйтерсең лә җир тетрәде кинәт. Утлар сирпеп, тупылар күкрәде. Әйтерсең лә сугыш керде өйгә. Сабый күңелем шулай тетрәде. Аңладыңмы хисләремне минем күкрәгеңә кысып үптең син. Шу, илама, мин бит үзем теләп. Яшьләремне ашыгып сөрттең син. Тын бакчада аннан таңга кадәр Тальян гармун түктең моңнарын. Мин беләм, ул кич Тальян синең тылыңнарың сагынып елады. Озатырга сине таң атуга бөтен авыл килде җыелып. Соңгы сүзләреңне әйткән чакта кечкенә тордым тоелып. Җиңү өчен. Шул җиңүгә иткән ут эчендә ничә тапкыр үзләреңне җуйдык без. Ничә тапкыр салкын тылымнарың кайнар яшьләр белән юдык без. Әле дә булса сөйләсәләр әгәр сагышларын, сугыш җылының күз алдымда көлтә кебек киселеп төшсә ике тылымым.